Жеке үжіртінің хөрмәтле подписчиклары. Бүген Ямаш Игеней псевдонимы астында иҗат иткән күренекле шәхесебез, нәселебезнең асыл заты, публицист, шагыйрь Анани Нестерович Маловның 85 яшьлек юбилее. Кызганычка каршы, ул арабыздан бик иртә китеп барды. Шуңа карамастан, аның иҗаты бүген дә өйрәнелә, яратып укыла. Бирәк тә Сарман районы Ләкке авылында, үзенең туган авылында, карындашлар арасында. Һәм менә бүген без дә аны искә алып китәргә булдык. Ямаш Игеней Анани Малов ул күп кырлы шагыйрь иде. Җитди шигырьләр белән бергә ул балалар өчен күп шигырьләр иҗат итте. Менә бүген мин сезнең игътибарга аның балалар өчен бер шигырен укып китәм. Ике койрыклы төлке. Чын әкият. Языкау әрәмәсенә ауга бардык бер көнне. Питер, Сергей, Бәшелей, Тәбикмәге әшемәй. Һәм мин инде, билгеле. Безнең белән этләр дә. Шарик, герой, Актырнак. Исәбебез, уебыз берәр киек каптырмак. Озак йөрмәдек ул көнне, күреп алдык төлкене. Ике койрыклы иде. Алдау юк һич беркемне. Этләр куа киттеләр. Безнең Шарик беренче. Иң шәп эт була торып, артка калмас бит инде. Аңардан да затлырак, аңардан да яхшырак, аңардан да усалрак эт юк та ул авылда. Герой Шарик артыннан, иң озактан Актырнак бүкәнсигергә янәкә. Мин дә торып йөгердем. Ошыбызда иң җитез йөгерүче идем мин. Аннан Кәшән Питере, герой шапкач аңардан калып тормас бит инде. Аннан Сергей, Бәшелей, Тәбикмәгең әшемәй. Этләр озак кумады, төлкене тиз калмады. Иң алдан чапкан Шарик алды бик тиз каптырып. Ай-яй оста каптырды. Җай гына сузып салып, кар өстенә яткырды. Куш койрыклы төлкене. Аннан хау-хау дип үреп, герой белән Актырнак кәмәлләрен чакырды. Без барып җиткәндә, абынып тун чикмәнгә, төлке шелма хәйләкәр, сыңар күзен ялтыраш кысып ята, тын алмый. Янәсе үлгән диеп ташлап китмәсләрме дип, төлке оста хәйләгә. Без аннан остарак, чөнки бит безнекеннән, һәм дә 3 этнекеннән аның акыл кыскарак. Завод малайлары да, бурны калайлары да, алар урыс-курыслар, усаллыкка хирыслар, шунда булып чыктылар. Шибеш хәтле төлкене дә начылый тоттылар. Аларның төлкесе, төлке менә инде ул. Шыннап әдәм көлкесе, бер койрыклы җитмәсә, андый төлке тутарга барып та йөрмибез без. Чөнки аның бернинди кызыгын күрмибез без. Төлке тоттык әле дип сөйләп тә йөрмибез без. Мактана белмибез без. Безнеке кимендә бузау хәтле, куш койрыклы җитмәсә, шунда бүтән хикмәте. Чын дөресне сөйләдем. Алдамадым беркемне. Дөрес без барыбыз да ауга бардык ул көнне. Ни күргәннең барында сөйләп тормам бит инде. Очрасамы? Очраса. Электрәсе идек. Ышкына алмый иде безнең кулдан берничек. Очрамады шул безгә ике койрыклы төлке. Чынлап әйтсәм, алдады. 4 малайны, 3 этне. Соң, мин алдамадым инде.